элеккеге мәктәп бинасы. Ул bir yıl artık буш торды. Шул буш торганнан соң инде мин сезгә әйтеп киттем. Авылның инициатив кешеләре, ул Гүзәлия Мөхәррәм Мустафина белән Сөләйман Җәүдәт Шәүкәт улы мәктәпне саклап калырга, мәктәпне туздырмаска дигән идея белән чыктылар. Кызылчишмә авылының бу урынында торган иске мәктәп 1982 елда ачыла. 2019 елда укырга бала калмагач ябалар, башкаларын күрше авылларга автобуста йөртә башлыйлар. Хәзер Кызылчишмәдә мәхәббәт бина, яшьләр үзәге төзелә. Аның авторлары әйтүенчә, бу проект үзенә күрә авылны яшәртү моделе. Әлегә яшьләр юк, балаларны монда күрше районнардан, хәтта төбәкләрдән җыячаклар. Соңрак ул башка нәтиҗә бирергә тиеш. Бу яшьләр үзәгендә балалар isteme bilim alacaklar. Kompüterlarga öğrenecekler, büyüler, jır studiyası, büyü studiyası, Kazan'dan, Çıbaksar'dan, Meskev'den, hem çitillerden gelip okutta tırgan bulacaklar, okutucular. Bütün region için tizlettirgan yaşlar üzeri tırak urunda kirek deyip taptık. Hem proyekt yasap, bu binanın yanına, yana tulay tırak devleti bulmayındı, orası etkende gastiniца tizirge buldu. Эш шунда ки, яшьләр үзәге Татарстан халкына яхшы таныш булган Сәләт оешмасы үрнәгендә төзелә. 4500 квадрат метрлы бина, 30 000 квадрат метрга якын территория, компьютер программалары, спорт белән шөгыльләнү урыннары, туган телләрне тирәнтен өйрәнү мөмкинлеге. Эшләрне башладык 21 елның март айларында. Бетерергә уйлыйбыз, где-то быел август. Авыр эшләр эшләнде, хәзер стадия отделки буйыбыз, идәннәр, ишекләр куябыз. Тәрәзәләр куеп беткән уже, фасадная работа бите бара. Бу проект авылга яңа сулыш өрүди аның белән янып йөрүчеләр. Авылда эш урыны булса кеше кала, бу бина 40 кешене эшле һәм ашлы итәчәк. Алга таба яшьләр монда урнашып калыр, гаилә корыр дип көтелә, балалар булачак. Шул чакта үзәк яшьләр үзәге генә булып калмаячак. Исәп булай, 5-6 елдан соң беренче сыйныфлардан башлап Bunu урыс әйткәндә инде общеобразовательный мәктәпкә әйләндергә исәп. Без күздә тотабыз, бу туристик центрда булып торачак. Ник дисәң, безнең тирәктә бик интересный, бик шундый матур җирләр бар. Районның төп мероприятиеләре, чаралары монда узачак. Проект бәясе 315 миллион сум. Үзәк әлегә кадәр бары тик хәйриячеләр ярдәме белән төзелә. Тамчыдан күл җыела диләр. Авыл халкы читтә калмаган. Бу атнада Казанда татар эстрадасы артистлары катнашында хәйрия концерты оештырдылар. Анда җыелган акча үзәкне төзүгә тотылачак. Иң зур ярдәмне бу эшнең башында торучылар шушы авылдан чыккан якташлары күрсәткән. Алар арасында Россия белән Татарстанның ат казанган икътисадчысы, Таиф идарәче компаниясенең икътисад һәм финанслар буенча генераль директор урынбасары Гүзәлия Сафина һәм Татарстанның ат казанган фән эшлеклесе Җәүдәт Сөләйманов бар. Монда иң күп булышлык күрсәтте Гүзәлия Мөхәррәмовна. Ул үзенең личный акчасы белән беренче башлап җибәрде. Шулай ук моны Сөләймановлар семьясы, без үзебезнең өлешебезне бу здание белән кертеп җибәрдек. И дальнейшее тоже моны благоустройство буенча тоже эшкарала совместно, и скорее всего потом содержание без үзебезгә администрациясен алырбыз. Гүзәлия Сафина турында авылдашлары зур хөрмәт белән сөйли. Аның авыл өчен башкарган эшләре моңарчы да күп булган. Зиратны тургызу, юл салдыру, авылда узган чараларга финанс ярдәм күрсәтү. Бу әле кайберләре генә. Чувашиянең Батыр районында 7 татар авылы бар. Кызылчишмә шуларның берсе. Хәзер биредә 417 кеше гомер итә. Барысы да татарлар. Авылда яңа яшьләр үзәге төзелү хәбәрен алар зур ышаныч һәм өмет белән каршы алганнар. Тарихы 16 гасырда башланган авылда кешеләр җир эшкәртеп яши. 10 фермер хуҗалыгы бар. Кемдер хуҗалыкта, башкалар читкә китеп эшли. Соңгы 2 елда 1-2 генә бала туган. Шуңа да карамастан, авылның гөрләп торган вакытын кайтарып була ди аксакаллар. Яңадан без элекке хәлгә кайтмабыз микән, булыр микән? Булса бик яхшы булыр иде дигән өмет белән. Бик каты дәрес эшләде Җәүдәт. Җаенда таба белделәр. Güzelimiz de. Gelecek bulur deyip şanabız. Bulur deyip şanabız. Eniller, ebiller, indi biz dığa kılavuz indi. Meçit geyri bizge meçit bürünüp dura. Men Kazan'a baraj mesela no neçik avul. Bite o. Yok bitmeyim. Bit görürsüz bizning avul bitecek tügel. Төзелешкә ярдәм итү өчен Яктылык исемле фонд булдырганнар. Ярдәмне шуның аша җыялар. Әлеге фонд авылның киләчәген тәэмин итәчәк башка проектлар белән дә шөгыльләнергә уйлый. Музей белән кунакханә булдыру, парк ясау, эко авыл туристлык маршрутын ачу. Әмма әлегә төп максат мәктәп. Чөнки
Мәктәпне саклап калу ул бит ул мәктәпне генә саклап калу дигән түгел. Мәктәп сакланып калса, авыл сакланды дигән сүз. Авыл сакланды икән, милләт сакланды дигән сүз. Милләт сакланды икән, ил саклана дигән сүз. Чувашиядән Илгиз Шәкуров, Алмаз Ятдинов, Яңа Гасыр каналы.